Исәмсіз эфирда шәршәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина олға табатып темалар турында. Ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары юлда нинди кыенлыкларга очрый, юхуди хезмәткәрләре белән рейдка безнең иҗат төркемендә чыкты. Чаллыда жер асты җәяүлеләр кичү юлын тапшыру кабат кичектерелә. Ни өчен төзүчеләр ремонтны вакытында төгәлли алмый, хәбәрчебез ачыклады. Бүгін Татарстанның 200 меңнән артык студенты беренче һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Безнең теләк шундый. Безнең студентларның көннәре матурак булсын, яхшырак булсын, и кызыграк булсын. Иҗтимагый эшләрдә КФУның инженерлык һәм икътисад фәннәре көллиятендә укучы берничә студент туберкулез белән авырый башлаган дигән хәбәр таралды. Көллият идарәсе моның буенча бернинди дә аңлатма бирмәде. Барлык студентлар да директор буйрыгы нигезендә ел саен флюорография уза дип кенә ассызыкладылар идарәдә. Уку йортының интернет сәхифәсендә ноябрь аенда 2 студентта үпкә ялкынсынуы табылды дигән мәгълүмат бар. Дәвалау барышында аларга туберкулезның кече формасы дигән диагноз куйганнар. Авыру укучылар белән аралашкан барлык студентлар шул исәптән укытучылар өстәмә рәвештә тикшерү узганнар. Бүтән авыручылар табылмаган. Ә туберкулез белән авыручы 2 студент хәзерге вакытта академик ялда һәм сәламәтләнүгә таба баралар дип ышандыра табиблар. Шақыру кабул иткәннән соң пациентлар янына ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре 19 минутта барып җитәргә тиеш. Кайчакта әлеге регламентны үтәү кыенлаша. Проспектлардагы күп санлы машиналар медицина хезмәткәрләренә юл бирергә ашыкмый. Бүген ЮХИДИ инспекторлары кагыйдә бозучыларны ачыклау һәм кисәтү өчен махсус рейдка чыкты. Аларга безнең иҗат төркемендә кушылды. На развороту хоть 502 приора. Ольга, Яна, Ольга. Ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасын 4 юл патруль хезмәте экипажы зата бара. Әмма шуңа да карамастан алар сирена һәм махсус утларын кабызган транспортка юл бирергә ашыкмый. Бүген бригадага стробоскоп урнаштырылган машина бирделәр. Әлеге ут күзне көчле яктырта. Стробоскоплар белән җайлырак җиргә инде. Яраттан күрәләр. Кайберләре выступательләр уже заранее, уже тотып торырга кирәк түгел. Юл бирмәсәләр сез нәрсә эшлисез? По обстоятельствам реагируем. Анда кая урын башында кирип кысылабыз да уже чабабыз. Яңа шәһәрдән Ашыгыч ярдәм хастаханәсенә кадәр барып җиткәнче кагыйдә бозучылар шактый җыелды. Югыйсә сәгать 8 тулып үткәч, юлда эшкә ашыгучылар саны кими. Шулай да шоферлар полосаны Ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасы белән бүлешергә ашыкмады. Знаете, что предоставлен штраф в размере 500 рублей за данное нарушение? Так я как услышал, так услышал. С опозданием получается. Ну, может, секунды 2, 3, 4, 5, может быть. Просто у меня было занято, я не мог перестроиться никак. Впереди стояли машины. Вы видели, я показал правый поворот, но я не мог, у меня поток машин шел. Бәлки 5 секундга ди машина руль артында утыручылар өчен озак түгелдер, әмма ашыгыч ярдәм күрсәтүче хезмәткәрләрне түземсезлек белән көтүчеләр өчен бу алтынга тиң вакыт. Аеруча авырлы хатын-кызлар, инфаркт, инсульт кичерүчеләр, юл һәлакәтенә очраучылар янына ашыкканда. Здесь каждая минута на счету, каждая секунда. Без сознания, так там вообще идет все на счет на секунды. Главное, чтобы успеть, чтобы начать те же самые реанимационные мероприятия, чтобы начать их хотя бы в ближайшие 4-5 минут. Табиблар машина йөртүчеләргә юл бирүләрен сорап мөрәҗәгать итә, чөнки проспектлардагы транспорт агымы пациентлар янына барганда бердән-бер киртә түгел. Подъезд төбендә калтырылган автомобильләр дә авырулар янына юлны озайта. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда жер асты җәяүлеләр кичү юлын тапшыру кабат кичектерелә. Автомобиль юллары предприятиесе хәбәр итүенчә, ремонт эшләрен яз аенда гына төгәлләп булачак. Чөнки кайбер эш төрләрен салкын һавада үткәрергә ярамый. Ләкин жер асты юлларын ремонтлауда һава шартларына бәйле булмаган сәбәпләр дә бар. Ни өчен төзүчеләр ремонтны вакытында төгәлли алмый, хәбәрчебез ачыклады. Электротехниклар тукталышында эш 60%-га гына башкарылган. Төзүчеләр баскыч яннарын, стеналарны һәм идәннәрне яңартканнар. С 1 сентября начали, по сих пор вот длится грязь, пыль, народ недоволен. Мешает, да, все это? Ну, естественно, как еще мешает? Ремонт эшләренең озакка сузылуында подрядчылар да гаепле дип аңлаттылар автомобиль юллары предприятиесендә. Эшкә намуссыз карау аркасында аны алмаштырырга туры килгән. Хәзер электротехниклар тукталышындагы җир астында ремонт пат хезмәткәрләренең үз көче белән бара. Подземный переход наконец-то отремонтировали, потому что так получается, что я практикующий уличный музыкант. И поэтому мы часто сталкиваемся с жизнью переходов, смотрим, что там. Он стал гораздо чище, приятней. И вот этот такой серовато
синий цвет, он, в принципе, украшает, особенно зимой, цвет этого перехода. И мне очень нравится освещение сейчас. Түзүклендирүү иштери убактында һәр жер асты кишүү юлында янгын сигнализациясы коюлган. Эгер анда сәүдә алып барылса, сигнализация һәр бер киоскта булачак. Шулай ук проект буенча видео күзәтү урнаштырылачак. Жер асты аша чыгуу юллары Имин шәһәр программасына кертеләчәк. Февраль башында Казанда WorldSkills халыкара чыгулар бәйгесе узачак. Жюри биредә катнашучыларны билгеле бер таләпләр буенча бәйләячәк. Фестивальдә төрле өлкәдә эшләүче белгечләр катнашачак. Бәйгенең шарты буенча аларның яше 22-дән дә узмаска тиеш. Ярышларда шәһәрдәшләр дә үз көчләрен сынаячак. Алар арасында авиацион куркынычсызлык хезмәтенең тикшерүче инспекторы Владислав Москов та. Владислав Бигеш аэропортына эшкә ярты ел элек урнаша, коллективта аны шундук үз итәләр. Аның әти-әнисе дә бирдә 20 еллап хезмәт куя. Кайчандыр кечкенә Владислав әти-әнисе белән эшкә килгәч, асфальтта самолетлар рәсемен ясаган. Хәзер үзе дә бу өлкәдә. Көн саен инспектор аша йөзләгән пассажир уза. Нестандартные случаи были, к счастью, не страшные случаи, а больше смешные, когда, допустим, неадекватные пассажиры. То есть, с одной стороны, следует на них обратить внимание в плане безопасности, с другой стороны, уже как человек, все равно в голове такие мысли, что, ну, типа, мужик. У меня нету образования службы авиационной безопасности, но сыграла роль то, что я служил в президентском полку. Куркынычсызлык инспекторлары кыска вакыт эчендә кешенең йөзенә карап та күп мәгълүмат туплый ала. Алар психолог кебек. Барысы да тәҗрибә белән килә, ди Владислав. Эшкә урнашкач беренче көннән үк егет үзен тырыш белгеч буларак күрсәткән. Шуның өчен мактау грамоталарына, рәхмәт хатларына лаек булган. Бүтсү яши алмый, потому что бүтү кеше шундай документациялар белән һәм психология белән аңлап бетермәй и укырга да кирәк, и эшләргә дә кирәк белергә. Бүген Владислав үзенең белемнәрен ныгыта, бәйгедән инде биремнәр буласын белми әле. Хезмәттәшләре белән ул 30 гыйнварда Казанга кузгала. Чаллыга 4 февральдә кайтачаклар. Җиңү белән дип ышанып калабыз. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Узган тәүлектә Чаллыда 15 җинаять теркәлде, аларның 11-е ачыкланган инде. Нигездә булар алдалау һәм урлау очраклары. Мисал өчен, ике шәһәрдәшебезнең телевизорларын урлап чыкканнар. Фатирларда, юлларда булган күңелсез очраклар турында Кайнар Табадан сәхифәсендә дәвам итәбез. Җиңел машина яктырткыч баганасын бәрдерә, вакыйга Ярчаллы проспекты һәм Нариманов урамнары киселешендә була. Лада машинасын йөртүче юл йөрү кагыйдәләрен бозмадым ди. Светофорның кызыл уты янганда тормозга басарга өлгермәгән. Ехал, педаль тормоза заклинило, и чтобы избежать столкновения с автомобилями, пришлось уйти на обочину, но там столб стоял. Берничә секундтан соң тагын бер һәлакәт. Ауган баганага шетел машинасы килеп бәрелә. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Ярчаллы проспектында тагын бер күңелсез очрак. Лада Гранта Hyundai белән бәрелешә. Автомобильләргә зур зыян килми. Шулай да транспорт хуҗалары кизү бүлеге аша патруль хезмәтен чакырта. Инспекторлар мондый очракларда евро беркетмәдә төзеп булыр иде ди. Когда два автомобиля, незначительный ущерб, расписались, написали. Для получения страховой выплаты, пожалуйста, у нас в круглосуточном режиме работает рабочее место вот возле ГИБДД вагончик, где помогут все юридически правильно оформить. Но тем не менее, не все так считают, хотя бы расписку уж написали. Әмма һәлакәттән соң барлык машина йөртүчеләр дә үзара уртак фикергә килә алмый. Кайчакта авариядә катнашучыларны эзләү бүлеге аша табарга туры килә. Узган елда һәлакәт урынын ташлап киткән өчен 210 кеше машина йөртү таныклыгыннан колак каккан. 200 кеше 15 тәүлеккә ирегеннән мәхрүм ителгән. Бу көннәрдә Лобугада мәшһүр якташларыбыз рәссам Иван Шишкинның тулуына 185 ел, медицина галиме Владимир Бехтеревның тулуына 160 ел тулуыга багышланган тантаналы чаралар уза. Анда танылган якташларыбызның нәселләрен дәвам итүчеләр Россиянең төрле шәһәрләреннән галимнәр, музей һәм югары уку йортлары җитәкчеләре катнаша. Программа гаять бай, бәйрәм чараларының иң әһәмиятлесе фәнни-гамәли конференция. Аның пленар өлешеннән безнең хәбәрчебез сөйли. Казан федераль университеты Алабуга институтының актлар залы Иван Шишкинга һәм Владимир Бехтеревка багышланган фәнни-гамәли конференцияда 100-гә якын делегат катнаша. Иң хөрмәтле кунаклар затлы нәсел дәвамчылары, алар барысы 26 кеше. Arvoisat juhlavieraat ja tilaisuuden järjestäjät. Петри Ауласмы Шишкинның аныкчыгының аныкчыгы, Финляндиядә яши адвокат. Алабугага балалары белән килгән тагын бер тармак вәкиле Липецкидан. Алар икесе дә Алабуга музей тыйлыгы белән бергә Шишкиннарның нәсел агачын төзүдә актив эшлиләр. Это дерево разрастается, потому что потомки, как говорится, у нас идут в геометрической прогрессии, и
у всех, естественно, дети, внуки, и, естественно, это дерево пополняется. Алабуга музей тыйлыгы атаклы якташларыбыздың тормыш юлын һәм эшчәнлеген өйрәнү буенча җитди фәнни тикшеренү эше алып бара. Бу нәсел шәҗәрәләре брошюралар, фәнни гамәли конференциялар, очрашулар. Шул рәвешле бай тарихи мирас буыннан буынга тапшырыла. Бу әлбәттә 2-3 еллык кына хезмәт түгел, ә даими эзлекле эш. Те следы, те связи, которые были в свое время потеряны, они сегодня дают возможность и уже и детям знакомиться друг с другом, уже детям, которые не знают русского языка, их много, начинать изучать русский язык. Атаклы нәселнең дәвамчыларын табу, аларны аралаштыру, күмәк эшләр алып барып, бер мөһим юнәлеш булса, икенчесе музейлар. Алабугада бүгенге көндә 16 музей эшли. Владимир Бехтеров исемендәге ЮЭЗ медицина музее Татарстанда гына түгел, Россиядә уникаль һәм иң бай экспонатка ия. Кинули клич ко всем жителям: принесите, у кого что-то есть, относящееся вот к медицине того времени. Люди принесли, получился музей. Это просто потрясающе. Юбилей чаралары 26 январьда дәвам итәчәк. 3 яңа күргәзмә ачу, Иван Шишкин һәм Владимир Бехтеров һәйкәлләренә чәчәк кую һәм тагын башка кызыклы очрашулар күздә тотыла. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Сессия белән сессия аралыгында студентлар көн дә бәйрәм итә дип шаярып әйтергә ярата халык. Әмма ул бәйрәмнәрнең берсе дөрестән дә бәйрәм исемен йөртергә хокуклы. Бүген студентлар көне. Яшьләр арасында ул бүген дә бик популяр. Бәйрәмне чалу студентлары ничек билгеләп уза? Хәбәрчеләребез танышып кайтты. Туп тәгәрәтәләр, тюбинг ташуалар, тагын башка күп төрле хәрәкәтле уеннар әзерләгән студентлар бүген. Шул рәвешле үз күңелләрен үзләре аша. Салкында кайнар чәй дәшәсе килә, тамак та аша. Анысын да алдан кайгыртып куйганнар. Кайнар чәй белән яңа пешкән кыймаклардан теләгән кеше авыз итә ала. Шулай ук бүген Татьяна исемле кызларны да котлыйлар. В этот день обычно солнечно. Хочется выйти погулять. И обычно я иду и гуляю со своими друзьями. И просто на душе радостно, все поздравляют. И родные, и близкие уже тоже позвонили, поздравили. Кто сегодня вечером мы встретимся с друзьями, сходим в кафе, отметим этот не только Татьянин день, но и день студента. Сессии все закрыли, молодцы. Бәйрәмгә мөгаллимнәрне дә чакырганнар. Алар да бәйрәмнән читтә калырга тиеш түгел. Студентлар белән бергә күңел ачалар. Укытучылар үз чиратында студентларга бары шатлыклы көннәр генә тели. Безнең теләк шундый. Безнең студентларның көннәре матурак булсын, яхшырак булсын, и кызыграк булсын. Хәзер без җилдан-җил бу бәйрәмне күңеллерәк, киңрәк, шатлырак үткәргә тырышабыз. Хуш киләсең университет, хуш киләсез мөгаллимнәребез. Студентларның гимннары менә шундый. Студентлар үз бәйрәмнәрен электә күңелле уздырганнар. Хәзер дә иң күңелле һәм шул вакытта тус-тату социаль сыйныф булып кала бирәләр. Райнур Агламтинов, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кичә Чаллы хоккей клубы Түбән Тагилның юниор спутник командасы арасында икенче уен узды. Беренче уендагы кебек үк монысында да җиңүче овертаймда гына ачыкланды. Хоккейчылар барлык алкаларны да икенче периодта кертеләр. Беренче булып уңышка Түбән Тагил уенчылары иреште. 37 секундтан соң Чаллы клубы һөҗүмчесе Айдар Ханнанов исәпне тигезләде. Озакта үтми Автокала командасы Дмитрий Голденков ярдәме белән тагын бер алка кертә алды. Беренче уендагы кебек үк уен ахырында гына Түбән Тагил уенчылары исәпне тигезләү бәхетенә иреште. Өстәмә вакытта безнекеләр көндәшләренә караганда тагын көчлерәк булып чыкты. Халит Кешалка, Владислав Дашкевич исәбендә. Чаллы командасы Спутник юниорны әлеге сезонда инде 6-нчы тапкыр җиңә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.